Алло, сәлем. Алло, привет. Хәлләрең ничек? Минем хәлләр шәп. Үзең ничексең? Яхшы. Сиңа әйтер сүзем бар. Хәзер киләм. Көт. Мин сине яратам. Яраттым һәм яратачакмын. Син минем мәңгелек мәхәббәтем булып калачаксың. Әмма ләкин без синең белән бергә була алмыйбыз. Ничегрәк шушы той хатын тапшырырга икән? Сәлам. Хәлләрең ничек? Яхшы. Синең яраткан чәчкәләрең. Матур. Син матур. Киттекме? Nigahlı bu yazılar, bıyılı sipneyi nazılar. Ələ indi seni kilməgənigə yollarına qarayım, yaşımı tıya almayım. Seni sızılım ırkayım, utkənigə yollarına qarayım, yaşımı tıya almayım. Seni sızılım ırkayım, utkənigə Biləmsin də məni üzülüb süygənini, gözlərində sağış yağılar. Özünü qalmaysın, niyə yazalıysan? Süyəmədi ipəkçi dağında. Özünü qalmaysın, niyə yazalıysan? Süyəmədi ipəkçi dağında. Seni söyüp doyamam, мәхәббәттән узамам. Мені сөйгән ярлар булса да, сабырлыгым җитәр, күңелем сине көтәр. Гомеркаем синесез үтсә дә, сабырлыгым җитәр, күңелем сине көтәр. Гомеркаем синесез үтсә дә, синесез гомеркаем үтсә дә. Сезне безнең туебызның кадерле кунагы булырга чакырабыз. Зур ихтирам белән сезне көтеп Айнур һәм Айгөл. Бәхетеңне тапкансың, бәхетле бул.